Türкиядә затлы йортлар, далада гөлбакчалар үстерә алган халык мактауга лаек. Хәзер без биек, бизәкле таулары, мәрмәрә, кара диңгезләре, ак мәчетләре булган Европа белән Азияны берләштереп торган искиткеч кала Истанбулда. Шушы гүзәллекне төрек халкы белән бөтен дөньяга танытучы халкым хөрмәткә лаек. Истанбул Төркиянең иң зур, иң куәтле портлы каласы. Сәүдә мәдәни үзәк. Элеккеге Рим, Византия һәм Осман империясының баш каласы булган Босфор култыгында урнашкан шәһәрне кичәр өчен генә дә 150 чакрым юл узарга кирәк. Гаҗәп. Искиткеч матур кала тарих битләренә безнең эрага кадәр 659 ел белән теркәлгән. Истанбул элеккеге Константинополь 1923 елга кадәр Төркиянең баш каласы булган. Илдәге үзгәрешләр, милли хәрәкәттән соң Төркия республикасы төзелә һәм баш кала Анкарага күчә. Истанбул белән Анкара арасы 500 чакрымга якын. Шул юлга кузгалырга булдык. Безне Истанбулның 3000-нән артык мәчетеннән бер-бер артлы яңгыраган азан тавышлары озатып калды. Шул мизгелдә булган хәләтне аңлатып бетерә торган түгел. Гомумән, бу илдәге сәяхәтебездә күңел тулы рәхәт хисләр булды. Әллә борылыш сайын бик матур, төзек, озын шәмдәй мәчетләр булума. Истанбул каласына кабат кайтырбыз. Әлегә милләттәшләребез күпләп гомер итүче, татар тарихының алтын таҗлары кыелган урыннарны күрү, билгеле татарлар белән очрашып, аралашып алу хыялы белән барабыз. Кояш нурларын төреп алган вакытта без Төркиянең баш каласына килеп җиттек. Хәзер без Анкарада, аның нәкъ үзәгендә. Менә әгәр дә сул якка карасак, шушы республикага нигез салучы, аның беренче президенты Мустафа Кемаль Ататürkнең мавзолее урнашкан. Төркия Җөмһүрияте баш каласы булган бу шәһәрдә 5 миллионга якын кеше гомер итә. Иң мөһим дәүләт оешмалары һәм илнең иң зур дәүләт телерадио холдингы нәкъ менә шушы калада урнашкан. ТРТ компаниясында татар телендә радио тапшырулар әзерләүче редакциядә эшләп килә. Татар редакциясе әлбәттә беренче чиратта Төркия хәбәрләрен таныта һәм шулай ук дөньядагы хәбәрләрне һәм шул исәптән Төркия дөнья хәбәрләрендә. Әлбәттә безнең Казанда да хәбәрчебез бар, Татарстаннан да хәбәрләрне күрсәтеп барабыз, танылган шәхесләр белән интервьюлар, әңгәмәләр тәкъдим итәбез. Янды гомумән татар кешесен кызыксындырган бөтен мәсьәләдә мәгълүмат биреп барырга тырышабыз. Хәзер инде веб-сайтыбыз да бар һәм шул исәптән әлбәттә татар дөньясына үзебезнең хәбәрләрне җиткерү мөмкинлеге тагын да күбрәк артты. İsmim benim ismim Aygül Kiliş. Ben Kozan'dan. Ben hazır Ankara'da yaşayım. Ankara'da TRT Avaz'da işleyim. Benim özümün tapşırığım var. Balalar için bir sportivni tapşırığı yazdım. Sport programı. Her bölümde ayrım bir sport turunda sportunu tanıtırız Türkiye'de. Гомумән, баш каланың үз йөзе, горурлыгы дөнья майданында үз урыны бар. Безне милләттәшләребезнең яшәеше шушы илдә калган эзе кызыксындыра. Анкарада Габдулла Тукай исемен йөртүче урам да бар. Монда татар халкының бөек шагыйренә бик җылы караш. Төркиянең баш каласында Казан шәһәре татарларының мәдәният һәм ярдәмләшү үзәге эшли. Biz монда халкы кебек 50-нче елда килүчеләр бар. Bir de 57-нче yılda kilgenler var. Japonya'dan kilgenler var, Kıtay'dan kilgenler var, Kore'den kilgenler var. Bu şul Tatarlarının kırgan bulgan bir cemiyet buladır indi. En birinci halk kilgende avırlık gördüler. Çünkü mesela bizden etilerimiz bir de Yugi'de kilgende 2 çumadan bilen kildiler. Eşke girdiler, tırıştılar, nittiler, işte biraz neleri tırmışlarını düzelttiler. Bütün halkımız irli, hatınlı, balalar da üskel, balalar da işler. Şulay itirip ayakka tırdık. Başta bir kavırdıklar buldu. Onun için biz şu cemiyetlerde kileydik. Безнең белән очрашуга Анкарада яшәүче милләттәшләребез калада белем алучы яшьләр җыелган иде. Без мондагы татар яшьләре үзара еш кына аралашабыз, монда җыелышабыз.
Türlü şaralar uzamında mesela Tatarşa KVN yıl sayın uzdurala. Biz anda türlü şehirlerden gelip yarışabız. Яңа ел кичәләре болай гына да җыелабыз. Мындағы яшәгән татарлар белән, олы яшьтәге татарлар белән аралашып, үз телебезне онытмас өчен алар белән сөйләшәбез, аралашабыз. Әйе, Анкарада татар милләтенең горурланырдай шәхесләре яши. Сәйдә Акыш күренекле мәгърифәтче Гали Акышның сеңлесе. Бу затлы гаилә гомер-гомергә халык телендә. Аларның татар милләтенең үсеше өчен керткән хезмәтләре бихисап. Бу урында сүзне Сәйдә апаның үзенә бирсәк урынлырак булыр. Biz Türkiye'ye Tatarlar 2. Dünya Savaşı'ndan sonra 50. yıllardan başlayıp kile başladık. Japonya'dan, Kore'den şulay yok. Mında kilip jirleştik. Biz ne? Türkiye'de üz vatanımız gibi karşı aldılar. Dinimiz, tilimiz bir bulganga göre bizni cevaplı işlerge de aldılar. Bizden Tatarlar işsiz kalmadı, işini de sayılap durmadı, ağır işlerge de girdiler. Tatar tilimizni çift memleketlerde yaşasak da hiç unutmadık. Сүз артыннан сүз дигәндәй, без Акышлар гаиләсенә юл алдык һәм аларның үз милләтләренә, горыф-гадәтләренә тугры булып яшәүләренә инандык. Kıtaydaga bulgan kardeşler, Tatarlar Ankara'ga hem İstanbul'a yerleştiler. Bundaydı yaşlarımız da Türk mekteplerine girdiler, Türkçe okudular. Yukarı mekteplerini de bitirdiler, profesör da buldular Allah'a şükür. Çit yerlerde Tatarlar Amerika'da olsun, Türkiye'de olsa, çit yerlerde olsalar da miskin bulup yaşamadılar. Tatarlar işçen halk, dürüst halk, şunun için örnek, Kıtay'da da örnek bulup gösterleriydi. Bizge nasip bulmadı görürge ilimizde. Ama yan asırda biz bik köp öğrendik. Gurur duyuyoruz mesela. Bik tavlatlılar iken neler Tatar halkı. Bik jırlarga, usta jırlılar, jırlarga ustalar. Yaşlar arasında talantlı şunday neler var meşhur. Avrupa'da da tanıttılar üzlerini. Bütün dünya artık tanıyor Tatarları bizni. Allah mesela avıllarda matur neler, balalar, saf yüzlü əbilərimiz, onlara yine ayrım selamlar. Onları bik yaratabız. Егерменче гасыр башында Пенза өлкәсендә туып үскән сәүдәгәр Хисаметдин Ибрахим улы Сибир якларына юл ала. Сәфәре дәвамлы була. Ул Манчжурияга хәтле барып җитә. Хатыны Латифа Хөсәен кызы белән 5 бала тәрбияләп үстерәләр. 1953 елның декабрендә Төркия алар өчен яңа ватанга әйләнә. Аларның әти-әнисе дә, кадерле Гали абыйлары да Анкарада күмелгән. Ali abi elbette o Kıtay'da 17 yaşında ayrıldı. Ondan sonra gitti Ukrayna, Polşa'ya gitti. Varşava'da Ayaz İsakiyan'ı yerleştirgen idi. Yukarı mektep Polonya'da. Anda da soğuşlar bulgaç, sonra indi Türkiye'ye geldi. Ayaz İsakiyan'ı biz bala vakitine elde Tatar mektebinde okuganda Ayaz İsaki Haylarga kilgen idi. Haylar şehrinde. Onu bir zor itip Tatarlar karşı aldılar. Onun tiyatrosunda da oynadılar. Benim Zor abziyim Şızanbayeviç isimli tiyatroda Zor abziyim Azizullah abi de anda oynagan idi. Ali abi de şu vakitne Ayaz İsaki bilen görüşüp
Ол инде баштан Мısırga gitti. Ayaz abi uzun boylu, şimdi yakşanın eni bizler de anın söylemine de söyledi de Tatar tarihini anlattı biz yaşında ruhumuzga da milletçilik de ruhumuzga milli ruh da girdi. Sonra Milli Bayrak gazetesi açtılar bugün de Milli Yol kileydi. Anı okuyorduk, Milli Bayrak'ını okuyorduk. Bu tarihi mizgiller desek bir de yalgış bulmaz. Ғасырлар алмашынуында булган барлык үзгәрешләр дә кайчан да булса искә алына, теркәлә. Һәм ул шуның белән кыйммәтле дә. 1950 елларда Япониядән Төркиягә күченгән агышлар гаиләсе дә Анкарада яңа тормыш курып җибәргән. Biz ise әлеге татар гаиләсе белән якыннанрак танышырга булдык. Allah'a çok şükür Türkiye devleti, Türkiye hükümeti bek bizni yakın gördü ve elbette ki taşıngan vakitini ağırlıklar bula ama şundi bik ağırlıklarda bulmadı. Hemen eş bulduk, eşlerge başladık ve bundaki halk da bizni bek yakın görüp bizge nişikaytirge yakşı durmuş bildiler. Bir Tataristan'da yaşayım gibi bir halde oldu. Bunda da uğramga çıkan sayın, bundaki halklar da bizni yakşı, yakın göreler. Turmuşumuz Allah'a her vakit nişik şükür edip turabız. Язмыш койларга гына илтмәсен, нинди генә сынаулар алдына бастырмасын, алар үз милләтләренә, ана теленә тугры калганнар. Tatar dilim, eneyimler Tatar, zaten Tatarca söyleşeydik. Sonra anda Tatarca bile. Ama Tatar bile ülen geçtin. Çetmedim, yani Tatarcanı devam ettirdim. Tatar aşlarının hepsini bilen. Katlama, belişler, peremeç, üç bıçmak aşağıda kazanda yasadılar. Hepsini bile biz çok şükür biz kurup üstük. Annemizden, ailemizden hepsini kurup üstük, hepsini pişirem. Balalarım da yarata, hep erim de yarata. Biraz bizden alganlı balalarımız tektük bile. Kızım bile kazanga vardık. O Tatarcasını ilerletti. Kazanlık gizip geldik. 2002 yıl mıydı? Uşadım, bir yarattık, gizdik. Anda akrabalar var, tanıdıklarımız var, gizdirdiler bizni. Tatarlık şulay güzel, iyi insan gibi, yani öz kişi. Ben Tatarmın deyip ettiğim vakitte hazırda simpatik bulasın, hazır üz turist deyip yakşı kişi, o yakşı kişiler deyip hazırda. Равил әфәнде үзе Япониядә туа, белем баскычын Токиодагы татар мәктәбендә башлый. Аның язмыш көндәлегендә 2нче бөтен дөнья сугышы еллары да бар, атом бомбасы шартлаганын да ул яхшы хәтерли. Кыскасы, аның тормыш юлы күп томлы китаплар язарлык. Japonya'da Tatarlar Tokyo'da bizim zamanımızda bir bebeğden kartlara kadar hesaplarsak bir 250-260 kişi turusunda idik. Kobe'de de o kadar kişi vardı. Yani bütün Japonya'nı ciyip alsak bir 600-700 kişi bulganbızdır. 4 tel. 2 Türk lehçesi. Yani bir Tatarca, bir mındagı tel bilen, bir Japonca, bir İngilizce. Әлеге искиткеч матур очрашу мизгелләренә рәхмәтле булып, кабат юлга кузгалдык. Көнчыгышка таба барабыз. Агачлы тауларны таш кыялар алыштырды, аннары таулар катыш далаларга күчтек.
сап-сары басулар. Инде уңыш җыеп алынган. Каты җил чыгып яңгыр сибәли башлады. Әйе, Төркиядә дә көз үз вазифаларына кереште. Шәһәрдә яфрак өермәсе булса, кырда төсләр көрәше. Матур. Таулар күп һәм алар төрле буякларда. Итәкләрендәге сирәк кенә үскән агачлар аларга тагын берничә төс өсти. Юлыбыз Төркиянең Себер татарлары яшәүче бердән-бер авылы Бөгрүдилеккә. Аның исеме Бәгыр тишеге дигәнне аңлата икән. 1890 елларда Әбдрәшит Ибраһим атлы кеше Истанбулга юл алырга тәкъдим ясый, халыкны җыя. Безнең татарлар 1900 башларында, 1908-ләрдә Омскидан монда көчеп килгәннәр. Килүләрнең беренче сәбәбе ислам өчен килгәннәр. Исламны куып килгәннәр. Истанбулны ул вакытлар Исламбол дип белгәннәр. Исламның бол булган җире дип. Шуның өчен монда килгән вакытта анда Ялангөл, Йыланлы, Отлыгөл, Карагөл, Кошкөл, Чарналы дигән авыллардан йыйнашып 100 семья монда бала-чагалары күчеп килгәннәр. Шәһәр тормышы ят булу сәбәпле татарлар Истанбулда түгел, менә әлеге бик ямьле, иң мөһиме шишмәле урынга туктыйлар. Тик аларның барысына да исән-сау килеп җитәргә насыйп булмый. 1908 елның кышында мөхаҗирлек кылган татарларның күбесе салкын төюдән дөнья куя. Беренче йортлар калыкканчы зират барлыкка килә. Без авылны бийеклектән күзәттек. Ул төзек як-ягындагы таулар җилләрдән ышыклый. Шул таулар куеныннан авылга чишмә төшә. Бөгрүдилек атамасы шуннан алынган да инде дип фаразлыйлар. Безнең сәяхәтебез Курбан гаете көннәренә туры килү сәбәпле милләттәшләребезне күбрәк ашлар җыю, бер-берсенә кунакка йөрешү мәҗлесләрендә очраттык һәм аралаштык. Hoş geldiniz. Sağ mısınız? Bayramınız mübarek olsun. Kutlu olsun. Ничек яшисез монда? Әйбәт, рәхәт яшәүләребез. Кар төшсә, шәһәргә китәбез. Бүгін кунакка килдегезме инде? Коньякка килдек, әйтләшеп килдек. Әйт ясагалы бездә, әйт булады байрам. Билгеле безне күбрәк авыл халкы, аларның яшәеше кызыксындыра. Фермер булып эшләйдиләр. Һәр көн үстерәде, арыш үстерәде, будай үстерәде. Аны үстереп сатабыз, аны сатып, аны менән халык көн күреп торады. Әйе, Бөгрүдилек авылының үз йөзе, гореф-гадәтләре, тарихы бар. Шул үткәннәрне, үзенчәлекләрне теркәп барган китапта дөнья күргән. Минең кулымдагы китапны инде безнең монда төрек телендә әйткәндә амҗа булады, минең әтиемнең әнисе. Безнең авылның Себердән монда күчеп килгәнен, ничек күчкәнен, юлдан ничек кыенчылыклар күргәнен, бу авылга ничек урнашканнары турында бер kitap yazgan, kitabının ismi Işığa Koşanlar ve Işık diyen söz yaktı buladı. Koşanlar diyor da yaktığa yugurganlar deyip avılımның romanı diyen. Бөгрүдилек авылы буйлап сәяхәтебез дәвам итә. Тарханнар гаиләсендә шулай ук ашка халык җыелган иде. Бу якларда зур мич йортта түгел, ишек алдындагы аерым каралтыда салына икән. Аның алдында хатын-кызлар аш-су әзерли. Мында нан да пешәде, бүгенә пешеп куймайды. Нан пешәде, аннары пәлец пешәде, мында бүрәкләр пешәде, аннары менә бу ашлар пешәде. Мындай. Хәзер бу патличан кебабы булды. Милли ризыклар хакында без табын артында тулырак мәгълүмат алдык. Бүрәк кылабыз, пәлец кылабыз, пәрәмец кылабыз. Сезләр дә кыламысыз? Алай кылабыз, без дә кылабыз. Ул яктан Ulan kilgan inələrimizin neyin biz tamında qılabız. Билгеле, инде шундый кунакчыл хуҗабикәләр безне дә өстәл артына чакырдылар. Монда шунсы үзенчәлекле, менә өстәлләр шундый бик тәбәнәк, һәм инде анда аякларны бүкләп утырасың. Һәм инде өстәлдә менә шулай тәлинкәләргә салынган ризыклар. Мәсәлән, менә бөтенесе бергә ашала. Менә мәсәлән, бу аш катыкка салынган будай. Һәм әгәр дә тәмен менә шундый әшкелтем, димәк монда катык, он һәм будай, үстенә инде ак майда саласыз.
Kaysı nerselerden pişirilir? Ne bu nindi rizik? Nişi batala o? Patlıcan. Patlıcan, baklajan, bizningse baklajan deyip anlayayım demin. Mında baklajan, şulay yok buruş, mi? Kızdırıp alıp it. Hazır temne arayız. Buruş, nak buruşlu mu iken indi? Nak buruşlu tügül. Bik moyla. Moy, nindi moy salas. Buruşlu. Her halde biz her gün aşı yitırgan rizik tügül. Şundan soň kızlar tagın nerseler mine mınsa qarawymşa berenge mındaymy? Yumurqa. Yokmu? Berenge, tavuk. Kartuf indi ol alarşa berenge bizningse. Tavuk. Busu bik tamna. Бүгрүдилик авылында әзерләнә торган кайбер ризыклар белән танышып, сыйланып алганнан соң юлыбызны дәвам иттек. Кемгә кермә, һәммәсе сый-хөрмәт белән каршыла. Авылның бүгенге яшәеше белән безне аның мөхтәре, ягъни җитәкчесе таныштырды. Onların yaratadılar. Mutlaka yani Avrupa'dan bulsun, memleketten bulsun, yaz bulsalar mında gilediler. Bütün emekliler mında gelip işlerini görediler. Ana kış bulsa tabi biraz tabi azaladı yani yarı yarıya düşerdi ama kalganlar mında indi kaladılar. Yine eşi bulganlar, koyu kutsağı bulganlar, işte sıyırı bulganlar mında kalıp mallarını kütediler. İşte devam ediyorlar yani hayatımız. Men Norvegiýada ýaşaýmyn. Awulga aşykbys. Bütün atalarybızdan gelgen bir şeyden awulny yaratabız. Pensiya buldum ite herkes awulga giletdi. Çünkü awulny yaratady, halyk şäherni yaratmaýdy. Tetelerimiz awulga ýerleşkenler, munda pensiya bulsak bile kıyım bulsa da, az kişi bulsa da yine munda oldurabız. Рәхим әфәнде Норвегияга 1980 елларда чыгып киткән. Тик ул туган җирен ташламый, еш кайта. Әйе, авылдашларың белән үткәннәрне искә төшереп, ата-бабаларыннан калган җырларны көйләп утыруга, кайвакыт моңланып яки күңелне җилкендереп алуга ни җитә. Абысым барма байлыкларың, йөрүшләрең бай кебек. Абысым барма байлыкларың, йөрүшләрең бай кебек. Гаҗәп, без Төркиянең нәкъ уртасында, татар авылында. Узган гасыр аша күз салсак, Сибирдә яшәгән милләттәшләребез туган авылларын ташлап китеп, күпме авырлыклар кичереп, яңа җирдә, яңача тормыш башлаган. Һәм бүгенгәчә яшиләр. Яңа йортлар төзелә, урманнар үсә. Һәр көн кояшының нуры аларга яшәргә, үсәргә, ныгырга көч бирә. Kişime kişi arası yermenen gök arası deyip nemi üretken yani. Kişiye yırçak yok bulacaksın diyen yani. Toyda, anna ölümde, toyda oynap bileceksin, ölümde de sıktap bileceksin deyip. Elhamdülillah şükür yani. Min etime çok rahmet dileyim yani. Yatkan yeri nur basın. Bismillah, Allahu Ekber. Kumundayan deyip yatsın yani. Besini balay, munlu yetiştirdi yani.
татар халкы авыр булса да, күңеленә шатлык, сөенеч тулса да моңлана шул. Бөгрүдилек авылын төнге юрганыннан иртәнге сафлык, кояш нуры, азан тавышы арындырды. Бар халык карты яше мәчеткә юл алды. Ә без шул мизгелнең гаҗәеп күренешен озакка истә калдырырга тырышып, кабат юлга кузгалдык. Әле алда Төркиянең зур борынгы калаларында, калган бай тарихлы татар авылларында безне халкым көтә.